Hayırlı günler, hayırlı kişiler. İjadi kanalıma hoş geldiniz. Ömüt bar degen hikayemnin devamını okuyayım. Yani 3-nji bölegi. Автор Azira Gariyeva Akçara. Ömüt bar hikaye. Yol oňaýyndan. 4 urunly palataga Gülfide özü gülüp etmişli yol oňaýyndan gana elekdi. Ana başka bölekke salarga alıp baralar idi. Күрәсең, табипларның да икеләнүләре чиктән ашкан, төгәл диагноз куйганчы шушындагы буш торган урынга ятып торсын әле диделәр. Гөлфидә кыштыр-мыштыр килеп сумкасыннан әйберләрен тумбочкага бушаткан арада Лена дигәне тәрәзә төбенә килгән күгәрченнәрне куып мәшәләнде. Палатадагыларның иң өлкәне Миләүшә апаны куып та интекмә, безгә кадәр ятканнар эпи ошатып өйрәтеп бетергәннәр аларны. Шуңа киләләр, дип үгетләп карады каравын. Әмма Ленаның бирешергә уенда да юк иде күрәсең. Кыш килмәсеннәр, кыш. Мин монда чагында китермим берсен дә. Өйдә тәрәзә төбенә күгәрчен килсә, бер дә яхшыга юрамыйлар. Минем һаман терелеп алганым юк. Алар киләләр дә киләләр. Вот бәйләнде шул мескен кышларга. Үй түгел бит бу, хастахана. Кайгырма, бар да яхшы булыр. Сиңа ширне күгәрченнәр алып килми. Төземлеге калмаган Миләүшә апа Ленаның үзен тәрәзә төбеннән куып төшерде. Бар урыныңа, күгәрчен куам дип салкын тәрәзә төбеннән китмисең дә. Лена үз урынына барып ятырга өлгермәде, әле генә ире белән очрашып кергән Алинә почмактагы кроватыннан тавыш бирде. Ой, кызлар, ничек сагындым. Менә бүтән җирем, бүтән тәнем белән сагындым. Менә шул беренче гашык булган минуттагы, секундтагы кебек менә. Сүзгә Лена кушылды. Кызлар, Алинәнең наркоза чыгып бетмәгән бугай, ни сөйләгәнен аңлашмый, берничә секундта гашык булган һәм шул секундларда сагынганда күз алдына китерәсезме? Үзе көлеп куйды. Ленага өстәл янында утырган Миләүшә апа да кушылды. Әйдә сөйлә әле, акылым, ничегрәк таныштыгыз? Хат булмаса сине тыңлап вакыт узар. Гөлфидә палатадагы тормышның үзенең ишек төбендәге урынынан читтән генә күзәтә бирде. Мыштым гына тыңлап ятты. Ничек тыңламыйсың? Әнә Алина өченеп үзенең мәхәббәт тарихын тәмләп сөйләргә кереште. Менә мин шул бик матур Казан үзәгеннән җәяүләп барам. Кемнәрдер узып китә, кемнәрдер куып тота. Шул чакта каршыма таба килүчеләр арасыннан бер егетне күрдем. Кулларын кесәсенә тыккан, берәүдә эше юк. Юк, ялгышам. Миңа төбәлде түгелме? Менә безнең күзләр очрашты. Ул миңа, ә мин аңа таба атлыйм. Бер секунд узды. Менә без акрынлап якынлаша барабыз. Тигезләштек диярлек. Хәзер үне узып китәсе. Әмма бер-беребездән күзләребезне ала алмыйбыз. Әйтерсең, без бер-беребезне әллә кайчаннан бирле беләбез. Икенче секунд ахырына якынлаша, бер-беребезне шундый сагынганбыз. Менә тигезләшеп беттек. Аздан гына кочаклашмадык. Колагыма ишетеләме, әллә үзем әйтәмме? Сәлам. 2 секунд. Без менә шулай табыштык. Шулай итеп беркемдә бернинди эше булмаган һәм рәхәтләнеп кызлар белән башын катырып йөрүче бер егет кармакка эләккәнен сизми дә калды. Шул көнне аларга кунакка бардым. Әти-әнисе белән таныштырды. Ул өйләнәм диде. Мин риза дидем. Миләүшә апа ышанмыйчарак кызыксынып сорады. Шулай тиз бер белмәгән кешегә. Әйтәм бит, минем белән һәр вакыт шулай тиз килеп чыга. Шул көнне аннары китаннан шын деген ной тизлек үкенмисеңме? Туйыбыз булганча авырга узган иде инде, үкенмим. Мин бу дөньяга аның өчен килгән кеше, ул миннән башка яши алмаячак та. Алинәдән бераз көнләшеп куйдымы, ашыга Лена үз мәхәббәтен бәян итәргә тотынды. Бездә Сабантуй көне иде. Кызлар белән халыктан читкәрәк киттек, агачлык буена. Менә шунда 2 егетне очраттык. Булачак ирем дусты белән безнең кебек читкә киткәннәр дә. Миләүшә апа бөгелә көләргә тотынды. Агачлык дигән бия туалетта табыштыгызмы әллә? Юк, без урманда табыштык. Ул шундый озын буйлы, спорт белән яшьтән үк шөгыльләнгәнгә күрә бик матур төз гәүдәле. Аңардан кызлар күзләрен ала алмый. Мин дә чирләгәнгә кадәр шибәрләр рәтендә йөрдем.
Biz bir-birimizni şunda oğaçlıkta birinci күрүдө кушаттык, lekin әни минем яшьли күйөөгө чыгуума каршы иде. Үлгүрөрсүң диди. Ризалыгын бермеди. Хатта паспортны яшырып куйды. Bir нече тапкыр утырып ачууланыштык эле. Әмма Глебни югалтасым килмәде. 18 яшым тулган көнне паспортны урлап алып чыгып киттем һәм без ЗАГСка барып язылыштык. Ирле хатынлы булдык. Кызлар, мин аның өчен барысына, бүтән нәрсәләрне түзәргә, бүтән нәрсәләрне узарга, барысына әзер. Шул вакыт коридорда хатын-кыз кычкырган тавыш ишетелде. Әле генә көлеп утырган Миләүшәне алыштырып куйдылармыни. Ишендәге борчу йөзенә үк берип чыкты. Күрше палатадагы Эльвираны абортка алып кергә тиешләр иде. Шуның тавышы бугай диде. Түзеп утырмады, ишектән коридорга башын тыгып карады. Әйтәм бит, күрше палата хатыны тавышына ошаган дим. Шул. Ул арада Алина сикереп торды. Мин чәй куям. Төшкә ашка китәр, кадәр чәй ичик әле. Җан кисәгем алып килгән тәмлүшкеләр белән сыйдылармы үзегезне? Һәм шулай диде дә өстәл хәстәрли башлады. Палата ише берникадәр вакытка тынды. Миләүшә апа түзми иңсәсенә свитерын элеп коридорга ашыкты. Бираздан Гөлфидә дә аяк язу ниятеннән палатадан чыкты. Ул берничә адым гына читтәрәк аркасын диварга терәп басып торган Миләүшә янына таба атлады. Миләүшә апа, нишләптер мәхәббәт тарихын сез генә сөйләмәдегез? Әй, минеке борынгы заманда инде, уңган, тузган, искә төшерелергә калмаган. Алар яшьләр әле. Біраз кәйфләре күтәрелсен дип тә сөйләндерәм инде үзләрен. Сез дә карт түгел. Үзең кияүдәме? Яраткан кешем бар. Мин үзем соңарып кына чыктым. 35-кә җитә идем инде. Зарланмыйм, уңмадым дип әйтә алмыйм. Иртән торып ирен эшкә озаткан, баласын бакчасына илткән хатын-кыз үзен бәхетсез дип әйтсә, яхшы түгел. Шулар дип яшәлде инде. Икенчене алып кайтырга уйладым. Кыз булыр дип көттек. Менә шул. Сине үзеңне скорый китерде, ахыры. Шулай ишетелде. Кинәт авырып киттеңме? Шулайрак булды. Хирургия бүлегенә китерделәр дә, башка бүлеккә дә салмакчылар иде. Аннары урын булмады. Аннары менә монда китереп салдылар. Гөлфидә әле үзенекеләрне сөйләргә әзер түгел иде. Үзенең чын барлыгын яшерде. Теге көнне Элиза белән мунчага барулары эзсез узмады. Инде туй көннәре билгеләнгән, бәхеттән шашып йөргән көннәре иде. Элизаның телефоннан кемгәдер гайбәт сатканына тап булды. Элиза кызып сөйли иде. Шул имгәк дип күзе тонган, ни тапкандыр шуларда. Аның монысы туйлары булмыйча, Гөлфидә не әйтүем инде, пока кияүгә чыкмыйча, никах укытмыйча, юри, якында җибәрмәс әле. Әйтәм бит, алмаз бер катлы, кемгә леккәнен белми. Гөлфидә көтеп йөрер. Әйтмәс. Әтегесе менә туйдан соң ниләр күрәсен. Башына да китереп карамый. Гөлфидә башсыз кыз түгел. Менә, белә, барысын уйлап эшли. Туйга кадәр шеф малайын куркытып качырудан аңа ни файда? Бер кайчан, бер кем алдында кимсенмәгән Гөлфидәгә шул мизгелдә әллә ни булды. Ул бүген үк алмазны күрергә, барысын сөйләргә тиеш. Ул аны үзенә мәҗбүр бәйләп тотмаячак. Ул аны алдарга җыенмый. Шулай эшләде дә, күрештеләр, сөйләштеләр алар. Аннары алмасы югалды. Гөлфидә эзләмәде. Берничә айдан Гөлфидә үзенә үк җинаят кылгандай, тик бу хакта тирән уйларга бирелмичә генә косметик операция өстәленә ятты. Авариядан соң калган бик күп яралардан кутылырга иде теләге. Азмы күпме үзенең ичке тәнен бер рәткә китерәсе килде. Әмма тән матурлыгын кайтару урынына тагын бер яра сызып чыгардылар. Шуннан соң кызга табибларга ешрак барырга туры килә башлады.
Гөлфидәне уйларыннан Миләүшә бүлде. Беләсеңме, атын кыз ширләмим дигән булып, ишеннән аш алып йөри дә китә йөрәге тота башлагач кардиологка. Тегеңе икеге ясыйлар да гинекологка күрен дип чыгарып җибәрәләр. Безнең райондагы шулай инде. Күрше палатадагы хатын әле аборттан әле генә чыгып китте, дип сөйләнде Миләүшә. Әйтерсең, ул үзенең эчке борчуыннан шулай качарга тырыша иде. Үз уйларына басылган Гөлфидә сүз юкта сүз булсын дигән төслегенә монда аборт ясатырга да керәләрмени дип сорап куйды. Әгәр дә яралгы белән берәр нәрсә булса, теләмәсәң дә ясатырга туры килә шул. Нишләп шулай килеп чыга икән? Миләүшәнең күзләре дымланды. Гөлфидә шунда яңа танышының бәгыренә тигән сорау бирүен абайлады. Алайда Миләүшә җавапсыз калмады. Этем белгән инде аны. Табиблар экология дигән була. Бәлки дөрестер дә, бөтен нәрсә химия бит хәзер. Химия ашап үсәбез, балага узабыз, аннары яралга гарип дип торт тартмасына салып бирәләр. Торт тартмасына Гөлфидә имәнеп китте. Миңа да менә әзерләп куярга куштылар шул. Коридорда көмәне борынына терәлгән хатын-кыз күренде. Телефоннан сөйләшә узып барганда Миләүшәгә сәлам биреп баш кагып узды. Танышыңмы, Миләүшә апа? Монда сохранениедә 2 айлап ята инде, игезәкләр көтә. Ире бик әйбәт кеше, тик эш иштерә. Балалары булмаган 10 ел. Шуңа эшә башлаган дип сөйләнде. Балага узарга өйкә ярдәм иткән. Ире туачак абыйлары өчен барсына да түзә. Безнең күрше авылдан ул хатын. Икога бик күп акча кирәк диләр бит. Буларның арты хәлле ата-аналары ныклы. Шул вакыт телефоннан сөйләшкән хатын-кызның кабат тавышы ишетелде. Юнус, ишмә инде, ишмә, яме. Син эчкәч бик борчылам. Ой, авырта башлады эшем. Юк, мин сиңа түгел, медсестра ярдәм итегез. Хәлем бетте, һава җитми. Коридорда ыгы-зыгы купты. Хатын-кызны аңларга һәм хатын-кыз бәхетсезлеген күрергә теләсәң, гинекология бүлегендә 1-2 сәгать уздыр икән. Нишлисең, хатын-кыз язмышына кемдер өчен газап күрергә һәм шуңардан бәхетле булырга дип язылган. Диләр бит. Шул язуны күрсәтүче генә юк. Хатын-кызны табиблар гына бәхетле итә алса икән. Ул арада каршы яктагы бүлмәдә, аборт бүлмәсендә медсестра чыкты һәм ишекне бикләмичә китеп барды. Миләүшә шуны гына көткәндә ялт кына әлеге бүлмәгә ташланды. Аннан кире чыкканда йөзе ак бүртсерткәндәй булган иде. Гөлфидә аны култыклап алып палатага таба алып китте. Күрәсем килде. Тикшерәсем килде. Табиблар шуны әйтә микән, беләсем килде. Миңа да бит баламны төшерү мәҗбүри диләр. Ниләр эшлим? Ризалык бирдем. Торт тартмасына сыйган теге хатынның баласы. Аның ярты гәүдәсе дә юк. Изелгән кебек, бәгыркәем. Миләүшә апа, ник кенә кирдегез шунда? Табиб күрсә ачуланыр бит. Иде, анда кызлар шәй куябыз диделәр. Хәзер шәй эчәрбез, яме? Алар кергәндә палата түрендәге күчтәнәчләр белән тулган өстәл янында Алина басып тора иде. Ул бәхетеннән, шатлыгыннан сөйнеп туймаган кыз барысын аптырашта калдырып елап җибәрде. Сөеклем, никадәр күчтәнәч алып килгән. Миңа аларны әле ашарга ярамый бит. Шуларга карап утырыйммыни? Бәхетсез баш, сөйгәнем күчтәнәчләрендә ашый алмыйм бит. Ничә көн ашый алмам тагын, Палатадагы беркем дә аны юатырга ашыкмады. Гөлфидә генә әлләнчик кыенсынып киттеме шунда. Янына килеп утырды. Бер стакан чәй ясап алган булды. 1-2 печеньесын үрелеп алды. Һәм ул да күңелсез генә үзенең урынына барып утырды. Шуннан соң палатада тынлык урнашты. Һәркем үз эше белән мәшгуль иде.
Gülfideni bilgisizlik bastı. Qadirli tinglovchilarim, hikoyaning davomi kelesi videoda tinglay olasiz. Isen sog' bo'ling, ko'rishganga qadar.